Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда имамнан сорык тапшыруы. Әгәр сез белмәсәгез, белгәннәрдән сорагыз диелә Әл-Анбия сүрәсенең 7-нче аятында. Әгәр әле шундый белмәгән сорауларыгыз калган икән, аларны хәзерге минутларда телевизор экранында күргән электрон почта адресына юллый аласыз һәм иншаллах без ул сорауларга хәзрәтләребез белән бәйнә-бәйнә җавап кайтарырбыз. Бүгенге имамнан сорык тапшыру чыгарылышында сездән килгән сорауларга җавап кайтарачак иншаллах мәркәзебезнең Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Сезне студияда күрүебезгә шиксез шатбыз хәзрәт. Рәхмәт вакыт табып килгәнегез өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Безнең бүгенге темабыз яшәеш һәм дин. Әлбәттә актуаль тема, әлбәттә сораулар күп һәм без аларны дәвам итәбез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Беренче сорауга да күчик хәзрәт. Коръән тыңлый башлагач, даими рәвештә авыз ачыла. Йокы килә башлый. Беләм, намаз вакытында авыз ачылуны туктатырга яки кул белән капларга кирәк. Коръән тыңлаганда нишләргә? Ешрак бу хәл төнлә була. Йокыдан торадыр инде әлбәттә. Субханалла, бик ни сорау. Бездә Коръән Кәримне укыганда, намаз укыганда авыз ачылу ул шайтанның ние дибез инде. Монда шулай ук инде кайбер кешеләр әйтәләр, хәзрәтләр булсын, ул әйтәләр күз тигәндер бәлки диеп, һәм кеше тик кенә Коръән аятларын тыңлый алмау бу инде. Тыңлый алмый. Моңа дәлиле Коръәндә һәм хадис шәрифләрдә алай юк, ләкин хадисләрдән әйтә алабыз шуны, ул теге кеше тик утыра алмый. Коръән укыганда, намаз укыганда, ул була бит теге Коръән ашларында да кеше тик кенә утыра алмый, әй сәгатькә карый, әй тегеләй итә. Намазда да төп төгәл нигә генә аска гына карап тора алмый, ул ниләрен күтәрә, башын, күзләрен йөртә тегендә монда тик тора алмый. Бездә намазда тик кенә торырга кирәк. Шулай Коръән аятлары тыңлаганда, мәҗлестә булсын ул менә төрле вакыйгалар үткәндә Коръән укыла икән, тыңларга тиешбез. Бу булырга мөмкин шул, күз тию я икенчеләр. Безнең бер нидә шулай булган иде. Мәҗлестә Коръән укыганда, ул кеше утырды вагаз сөйләгәндә, тик кенә утырды. Но Коръән укыганда аның авызы ачыла башлады. Менә һәр вакыт бер аныкы гына. Мин моңа әйттем дә, мен әйтәм, кайда эшлисез дип, бу кешеләр белән эшлим диде инде. Бик күп кешеләр белән эшлим. Мен әйтәм, сезнең йокыгыз туймадымы дип әйтәм инде. Бу әйтә, юк ди, йокым туйды ди. Минем һәр вакыт ди, Коръән укыганда шулай авызым ачыла диде. Бу монда Казанда булды. Хәзер бер бүлмәгә кертеп, әтисе белән бергә, шулай укыганда Коръәнне, янәдән шулай авызы ачыла башлады. Һәм инде әйттем, булай эшкерүләргә, ниләргә йөрергә кирәк, сезгә дугаларны укырга кирәк дип. Бездә эш буенча бер фильм эшләгән идек. Бер авылда сабантуй узды. Һәм хәзрәт вәгазь укый башлады. Кешеләр каршысында. Кешеләр каршысында сабантуй рәтендә скамияләр бит инде. Һәм халык. Без шул кадрларны төшереп алдык. Һәм монтаж вакытында оператор монтаж остасы белән җыеп утырабыз. Һәм ул әйтә, карале ди. Күлә башка дин вәкиле ул да игътибар итте. Вәгазь укый башлагач, сабантуй карап утырган бик күп авыл кешеләренең авызлары ачыла башлады. Гүя йокылары килә. Субханалла. Хайранының. Һәм без беләбез бит инде, безнең әле кайбер җирлекләребездә дини гыйлемнәр җитеп бетми, дингә кызыксыну җитеп бетми, һәм моның шулай булуы бик тә мөмкин бит хәзрәт, бу шайтан кутыртуы дип әйтә алабызмы? Әйтә алабыз. Шуңа күрә безгә якын булырга кирәк Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә. Әгәр дә безнең тапшыруны караучылар моны сизәләр икән, берсендә безнең менә шулай ук булды. Шуңа авыз ачылу булсын, ул Коръән укыганда никах булган иде. Һәм Коръән укыганда ул кеше утыра да алмады. Чыкты да китте. Утырага тырышты. Ютәли башлады. Ютәли, кымаучалый бит инде бу. Бу торды да чыгып китте, анарысын кирде, аның шу үтәлләмәде. Аңардан соң да үтәлләмәде. Укыганда нәрсәдер томакка утырды дип ютәлләп утырды. Без инде әйтәбез, монда кыскача гына менә тапшыруны караучыларыбызга Кул хуалла, Фәләк, Нас сүрәләрен уч төбенә укып, үзебезне эшкәрәбез, сыпырабыз, суларга укыйбыз һәм Аллаһны зикр итәргә менә.
Без аны Ильяс һәр вакыт әйтәбез инде. Берәр бинага кирдек икән, ниттек икән, бисмилла дип әйтү. Чыктык, бисмилла. Гел Аллаһның исеме белән зикр итү белән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта киемне кигәндә дә ул дуга әйтә торган булган. Һәм һәрбер үзенең эшен дуга белән эшли торган булган. Бу теге менә безнең илемтәбез Аллаһ теләбеннән өзелә икән, biz ya dünya белән, я нәфесебез белән, я шушы шайтан белән без кирип китәргә мөмкинбез. Шуңа күрә Аллаһ теләгә якынрак булырга кирәк, гыйлем безгә кирәк бит инде күбрәк алырга, Аллаһ теләне зикр итеп, Коръән аятлары укып, менә шушлай итеп якынайырга һәм шушы әйберләрдән сакланырга. Берсендә әле шулай булган иде. Коръән укыганда нитүче алып баручының борыннан кан китә Коръән укыганда. Шундый хәтта ниләрдә була. Монда инде без әйтәбез, үзебезне эшкәрергә кирәк, моңа битараф булмаска кирәк. Хәзрәт, аннан соң Коръән укыганда яки йоклар алдыннан кулак төпләренә телефонны кабызып куеп, йокыга киткән кешеләр бар. Коръән укыганда яки аны тыңлаганда, дип әйтик, йокыга китәргә ярыймы? Әйе, бу рөхсәт ителә. Әйе, без кеше Коръән тыңлаганда ул тынычлана. Менә монда дөньяви галимнәр дә тикшергәннәр бит. Теге кешеләрнең ниләрен, вибрацияларын, теге ниләрен тикшергәннәр, караганнар. Шуннан да Коръән Кәримнең аятлары безгә нык тәэсир итә. Әле безгә генә түгел, хайваннарга да тәэсир итә ул. Анда кайдадыр шулай галимнәр тикшереп караганнар, хәтта маллар күп сөт биргән булганнар. Коръән кабызып нитә торган булган. Германияда микән, кайда микән, хәйистә юк. Безгә нык тәэсир итә. Шуңа күрә менә күңелебезгә ниндидер бер төшенкелеккә бирелдек икән, ниндидер борчулар, кайгылар барлыкка килде икән, яисә ул уй фикерләрен алып куеп булмый икән, менә Коръән аятларын кабызып кую бу иң әйбәте. Әйбәт була һәм хәерлерәк, Коръән Кәримгә ихтирам булырга тиеш, туктап, утырып яисә кулакка ниләребезне куеп, кулакчыннарны тыңлап, яисә булай квартирабызга, йортыбызга кабызып кую, бу бик әйбәт. Балалар шунда йөрсәләр, почмакта уйнап утырса да үзенең уенчыклары белән кабызып куйдык икән, аның уйнавы, укуы Коръән Кәримне шулай итеп магнитофоннан, музыкаль центрдан, яисә телефоннан булсын ул, бу бик әйбәт һәм бик гүзәл. Кеше тынычланып йоклап китә әйбәт итеп. Монда шайтан котыртуы юк. Әйе. Коръәнне тыңлаганда йоклаганда, рәхмәт хәзрәт. Хәзрәт, каныңына киләсе сорауга да күчик. Яңа туган кызны нинди исем белән атау хәерле икән? Актуаль сорау. Яшермәйе, бигрәк тә хәзер. Бик актуаль сорау. Безнең катнашу гаиләләр дә хәзер бик нык күп. Балаларына бик матур булмаган, туры килмәгән исемнәрне кайбер вакытта сайлыйлар. Беренчедән әйтергә кирәк шуны, без ислам динендә исемгә бик нык зур игътибар бирәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта кемнең исеменең мәгънәсе начар булган икән, аларның исемнәрен дә алмаштыра торган булган. Әйтик, мәсәлән, Гомәр ибн аль-Хаттабның кызының исеме була Гаса. Тыңламаучан дип тәрҗемә ителә ул исем. Гаса, тыңламаучан. Элекеге вакытта булган шулай кешеләргә биргәннәр шундый исемнәрне, куркыныч. Күтәгә куркыта торган әзгенә усал дип, мәгънәсе усал булган кайбер ниләрнеке. Аманда тыңламаучан дип тәрҗемә ителә торган булган исеме, һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ул кызның исемен алмаштыра Җәмиләгә. Менә бездә дә бар бит Җәмилә исеме. Әйе, тәрҗемә ителә матур, ямьле дип һәм Җәмиләгә алмаштыра. Шулай ук бер нидә булганда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның янына килә дия була һәм дияны савырга кирәк була. Пәйгамбәрбез әйтә, китерегез ике кешене һәм алар саусыннар дип. Ике кеше килә, кыздан чыга каршы минем исемдә юк. Берсенең исеменең мәгънәсе була ачы. Ачы дип тәрҗемә ителә. Гарәпчә исеме теге әйтү буенча бик матур, әмма ләкин тәрҗемәсе ачы дип тәрҗемә ителә. Икенчесендә исеменең мәгънәсе инде шундый була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, юк, алардан саудыртмый бу диянең сөтен. Китерәләр инене өченче кешене, аның исеме була Ягиш. Бу күбрәк Азәрбайҗан халыкларында күренә бу исем. Бу теге яшәүче, яшәүтүчеме шунда шулайдак тәрҗемә ителә, яшәү белән бәйле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа рөхсәт итә. Ул шул дияне сава. Исем зур рольне уйный. Бүгенге көндә кайбер вакытта менә Гасо исемен бит ул бит гарәп сүзе, гарәп ние. Аны бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям алмаштырган. Шуңа күрә бездә дә кайбер вакытта була
ул исемнең мәгънәсе күбрәк туры килә иратка. Һәм ул ират исемен нине өстәп бит инде бездә хатын кызга кушалар. Менә бу әз генә туры килми. Шуңа күрә без никахларда да әйтәбез, иленешкән кияүгә чыкканнарга да әйтәбез. Исемнең мәгънәсен карагыз, аның хәрефләренә бик игътибар итмәгез. Аның мәгънәсе бик әһәмиятле. Хәзрәт, Теге иратка ул исемне кушарга ярый. Әйе. Кызга да ярый инде, но аның сыйфаты мәгънәсе буенча ул кызга бик туры килми. иратылар буенча иң Аллаһ Тәгалә яраткан берничә исем әйтелә укыганым бар. Хатын кызга, яңа туган кызга нинди исем кушарга берничә версияны санап итегез. Монда мин әйтер идем, хатын кызга шундый исемнәрне ул менә шундый хатын кызның исеме кайсысы килә Коръәни Кәримдә һәм алар хадис шәрифләрдә киләләр. Һәм алар ниндидер олуг дәрәҗәгә ирешкән дин ягыннан инде бездә ислам динендә шул хатын кызлар. Әйтик, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хәләл җифете, әнис хәләл җифете, Гайша радиллаһу анха, Хадиша радиллаһу анха, шулай София булган бит менә, Суфия дибез инде без татарча бит, гарәпчә була София. Ул шуңа күрә бездә рөхсәт ителә ул исем. Саф, чиста, пак дип тәрҗемә ителә. София да бар бит әле бездә. София. Шулай менә тәрҗемә итә. София каралы ул да гомер бар әле дигән татар халык җырында бар хәтта. Субханалла. Субханалла. Анарсын әнисе аның Әминә исеме бездә әйтмәнә, Әминә апа, Әминә дип исем кушалар. Бәләкәйләргә дә, кызларга да. Аларның менә теге шул ди яхшы кешеләрне күреп менә, шундый ук яхшы кеше булсын иде әле дип инде без кушабыз. Менә беренчесе шулай әйтер, Мәрьям анабыз, Гайса галәйһиссәламның әнисе. Менә җыела бара керенләп исемнәр. Анарсын менә икенчесе инде менә шул аның мәгънәсе ни булсын. Чөнки нинди исем аның шундый җисеме дә була инде. Хәзрәт, менә бу уңайдан әйттегез дә исемә төшеп китте. Ислам, Исламия дигән исемнәрне кушмагыз. Ул бик зур йөк. Аның өчен гөнаһсыз яшәргә кирәк. Чөнки син динебезнең исемен йөртәсең дигән сүзләр ишеткән бар. Бу чынлап та шулаймы? Ислам, Исламия дип кушудан качарга кирәкме? Әйе, бу кешегә зур йөк, чөнки ул ислам дине белән бәйле. Бу исем дөрес әйтәсез. Һәм шулай ук Мөхәммәд дигән исемдә, менә Мөхәммәд дип исем кушалар бит. Аны куштың икән, ул димәк бик зур җаваплылык бу. Чөнки ул пәйгамбәрнең исеме. Менә шуңа күрә зур җаваплылык. Ильяс та пәйгамбәр исеме. Пәйгамбәребез булган. Әлхәмдүлиллаһ, бик шат. Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан. Шуңа күрә бу бик зур җаваплылык. Харам юллар, харамнан ул адәм баласы сакланырга тиеш. Һәм инде без балабызга андый исемне куштык икән, без аңа әйтергә тиешбез. Улым, синең шундый исемең, кызым, синең менә шундый исемең дип әйтергә тиешбез аны. Исемне менә сайлыйлар да әтиәниләре, һәм ул үскәндә, шул бәләгать яшьләренә ирешкәндә, кызым, синең исемең менә шуны аңлата дип без инде әйтергә тиешбез. Хәзер тагын бер мәсьәлә. Танышларым арасында шундый чирак килеп чыкты. Әтисе дә үз исемен тәкъдим итте яңа туган кызга. Әнисе дә үз исемен тәкъдим итте. Һәм әтисе әйтте, әйдә, фамилия бит инде миннән. Аңа кадерле, Аллаһка шөкер, исән саулары туды, кызлары туды. Кызны син хатын сайла дип аңа юл куйды. Һәм алар куштылар матур гына, Аллаһка шөкер, дини исемнәр рәтенә керә торган исемне. Ләкин теге исем иратның күңелендә утырып калган, һәм хәзер инде менә кызга субханалла 3нче яшенә бара. Ул исенә төшереп әйтә аңа, менә мин икән кушмадык, менә мин икән кушмадык, әтисе әйтә, хәләл җефетенә вакыт исенә төшереп әйтә, менә танышларым арасында шундый хәл, мин икән кушмадык менә мин икән кушмадык, менә калды инде шул килеш. Һәм хәләл җефет әйтә, инде менә шулай гомер буе минем канымны эчеп торырсың инде син. Ләкин шул вакытта, теге вакытта ул аңа рөхсәт биргән иде, син икән кушабыз. Менә бу очракта ничек компромисска, уртак фикергә килергә? Монда инде бала янында, бала алдында моны сөйләргә кирәк түгел. Менә бала моны ишетмәсен иде әти-әнисеннән. Әтисе булай кушырга теләгән, әнисе булай икән. Анарысын ул нитеп йөри бала, икеләнеп йөри үзе.
тегендә өзелә, монда өзелә, әтише булмаган, яисә нише булмаган дип. Монда инде ират хатын кызга әйткән булган икән, шул исемдә булырга тиеш, һәм риза булырга тиеш әтисе. Үзе әйткән бит, чөнки һәм инде әйтеп менә шулай исем куштырылган балага. Хәзер берәйберендә үзгәртеп булмый, һәм үзгәртергә кирәк тә түгел. Чөнки дини исем кушканнар бит. Шуңа күрә үзгәртергә кирәкми. Безгә кайр вакытта менә мәчеттә киләләр. Исемне алмаштырырга дип. Әйтәм, нинди исем? Мусульман исемен әйтәләр. Әйтәм, нишләп алмаштырырга булдыгыз? Менә ул исем миңа ошамый. Кем кушты ул исемне? Ул исемне кушты әни, әти, анда бергә сайлаганнар һәм кушканнар. Миңа ул исем ошамый. Әйтәм, юк, алай булмый. Исемне алмаштырабыз, мәгънәсе матур булмаса. Менә шуңа күрә кушылган шул исемдә каласыз. Барып җибәрәбез без аларны. Кайберселәр инде кызганычка каршы алмаштыралар, куштыралар кешене табып. Әмма ләкин ул ярамый. Монда инде бу очракта Ильяс ират инде сабырлык күрсәтергә тиеш. Сабырлык күрсәтергә, моны җибәрергә һәм онытырга баласы һәм хәләл җифете белән баласына, хәләл җифетенә моны әйтергә тиеш түгел. Моны әйтергә тиеш түгел. Элек шундый вакытлар була иде ул. Теге әтисе бара да бит инде шушы документны алырга. Документны яздырганда үзенчә исемне әйтә дә куя, үзе теләгәнне. Кайткачтын күрсәтә, әнисе ачулана. Мин таптым бу баланы, син исемне икенчене кушкансың, без бит булай кушырбыз дип әйткән идек. Хәтта бар шундый тарих. Яңа ел вакытлары булганмы? Ике улы туган булган. Берсенә инде абысы элегрәк бу исемне кушкан булганнар, инсе туган. Яңа ел вакытлары әтисе гафу итегез инде салмыш хәлдә барган авыл советына һәм тагын шул ук исемне куштырып кайткан. Ике улы да хәзер бер исемдә. Һәм нәтиҗәдә монысын шул исем белән атыйлар, ике абысына дин кушымчасын кушып атыйлар. Нәтиҗәдә инде шул. Мисал өчен инде Кутбет һәм Кутбет дин дигән заман шулай ата биртәләр. Андый хәл менә тормышта бар. Менә исемгә инде бик игътибарлы булырга кирәк безгә. Хәзрәт тагын шундый бер мәсьәлә бар. Кыз балага исем кушу өлкәсендә бер хәзрәтебез бер тапшыруга килгән сөйләгәне булды. Яшь гаилә килде, кызларына Адельфина дип исем кушмакчы булды. Бу исем нәрсә аңлата соң дип сорадым ди. Алар менә әйтеп бирделәр, менә шуны аңлата хәзрәт. Ул туса ничек була? Адольфмы дип әйттем ди. Шуннан соң ата кеше ди шып булды ди. Бу исемне куштыртмыйча ялгышмасам кире киткәннәр алар һәм Мөслимә бәлки матур исем табып куштыртканнардыр. Менә шундый бик гыйбрәтле. Менә шундый мәгънәсен табып булмаган исемнәр хәзер кушарга яраталар. Бар Европа, Ауропадан кергән исемнәр, француз, алман исемнәре. Мөселман кешеләре бит кайбер хәзрәтләр бу исемне кушудан баш тарталар. Мәчет исеме башканың, тормыш исеме башка. Әти әнисе әйтә, юк, без менә шулай телибез. Тормышта менә шулай. Адельфина, Милана булсын. Мәчеттә ул мисал өчен Мөслимә. Бу очракта хәзрәтләргә нишләргә? Берәр киңәш биргәме? Нинди уртак фикер бар бу өлкәдә дә? Сөйләп китмәсез. Ильяс, сез бу бик яхшы сорау. Алай бар дөньяда мәктәптә, институт, университетта нидә аны булай итеп атарлар. Бу менә яшерен исеме булыр аны диләр, шул мөселман исеме. Монда бар берәйбер галимнәр әйтәләр, шул яшерен исем куша бит менә хәзрәт кушканын да, мәсәлән, Мөслимә дип әйбит, шул исемне кушкан лаңа. Әгәр дә аны хәзрәт кушкан, азан әйткән, камәт әйткән, дуга кылган, аңа ул Мөслимә дигән исем белән берсе дә мөрәҗәгать итми икән, ул исем аңа берничек тә тәэсир итми. Шуңа күрә без әйтәбез, аңарда бер генә исем булырга тиеш. Чөнки аның теге беренче исеме булачак. Аны бөтенесе шул дип беләләр бит. Икенче ниен исеме белмиләр. Бу безгә кергән теге пут табынучылардан, аларда булган ике исем. Берсе кешеләр алдында булган, икенчесе яшерен исем булган. Бу ялгышмасам тагын нидер секталарда да бар әле. Бездә ислам дине буенча менә исемне алмаштыралар икән. Аны хәтта булырга мөмкин паспортта шул исеме. Теге беренчесе кайсының мәгънәсе начаррак, документларын алмаштырмаган, алар рөхсәт ителә. Әмма ләкин бөтенесе аны беләләр һәм дәшәләр аңа икенче исем белән. Менә шулай булырга тиеш. Икенче исем азан әйтеп, камәт әйтеп кушылган икән, ул улуг исем. Ул зурсы аның каршысында. Аңа шул исем белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Мөрәҗәгать итмәсәләр, беренче исем аның була. Менә беренче исеме аның була. Менә оныталар әле аны анарысын никах укыганда, аңа дуга кылганда, ул икенче исем белән кушалар, ул икенче исем белән барып җитәме ул әле, юкмы ул дугалар. Ләкин менә ел ахырында ЗАГС оешмасы
республикабызның ул нинди исемнәр иң актуаль булган быелгы елда исемлек чыгара. Мин аны бер тапшыруыма да алган идем. Ул исемлек иншалла быелгы елга да чыгар. Һәм статистика буенча соңгы елларда иң еш кушылган исемнәр арасында субханалла гарәп исемнәре ишая бара. Афродита, Адельфиналар әкрен генә читләшә бара. Һәр хәлдә соңгы елларда шул хәл күрсәтелә. Матур, мисал өчен Кәрим, Самия, шундый исемнәр алар. Хәзер менә активлаша бар. Кичә генә исем куштым. Әтисенең исеме мондырак теге, мәгънәсе шиклерәк, әнисенеке хатыныныкы да шулай шиклерәк. Балага дини матур исем сайлаганнар. Менә шул балага матур дини мәгънәле исем куштык. Шуңа күрә яшьләр хәзер әлхәмдулилла, менә бит мәчетләргә дә йөриләр, мәдрәсәләргә дә йөриләр, безнең мәдрәсәләребез тулып бара. Ураза тотучылар менә бик күп, намаз укымыйлар, ураза тоталар. Шуңа күрә халык Ильяс әлхәмдулилла дингә бик якынаялар. Бу бик шатландыргыч хәбәрләр. Әлхәмдулилла, Аллаһка шөкер. Хәзрәт, киләсе сорауга да күчәбез. Тәндә яки киемдә нәҗис булса, ашар алдыннан нәҗистән котылырга кирәкме? Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сөннәте буенча без ашар алдыннан әле Пәйгамбәрбез карагыз ул бит сахрада булган, ни булган, анда бик суда булмаган. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, ашар алдыннан кулларыгызны юыгыз дигән. Һәм аннан Пәйгамбәрбезнең шулай ук ашагач-тында, ул бит инде дуга кылып торып киткәч-тендә, аның күргәннәр ничек ул тешләрен чистарта. Һәм шулай ук кулларын, битләрен, авызларын чайкый торган булган. Теге нитеп сахар тәмамнан соң түгел, әмма көндез ниләрдә ашап теге шулай үзен чисталыкта тоткан. Шуңа күрә монда әйтәбез кирәк чистартырга, киемнәребез безнең чиста булсын, без моңарда тырышырга тиешбез. Андый ни белән, нәҗис пычраклар белән бу ярамы дигән сүз түгел инде, макрух. Хәерлерәк була без чистартсак. Ну, кайбер вакытта була менә кеше эштә, я кырда, я басуда, я икенче ниләр белән киеменә нәрсәдер тигән булган мәсәлән анда. Аларның менә хәзер алар тиз генә ашыйлар, я маллар карап йөри ул мәсәлән. Тиз генә ризык ашап аларга кирәк тә аңа, һәм аннарысын үзенең эшен дәвам итәргә кирәк. Хәерлерәк әлбәттә безгә һәр вакыт киемебезне чиста йөртергә. Нәҗисләрдән, ниләрдән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи Ильяс шулай ук тагын бер хадистә әйткән. Бу хадис зәгыйф, әмма ләкин бик кызык ниятеге барыбер мәгънәсе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи әйткән, ашар алдыннан кулларыгызны юыгыз, бай булырсыз дигән. Шундый ни бар әле, бик кызык. Ашауның үзенә күрә хөрмәте, дәрәҗәсе зур. Шундый нәтиҗәгә киләбезме хәзрәт? Без ризыкка, безнең әлхәмдулилла татарларның теге икмәккә нигә дигәндә. Безнең хөрмәтебез зур. Димәк, бисмилла әйтеп килеп утырабыз, үзенә күрә бер гыйбадәт иттереп карыйбыз сыман. Бәлки мин арттырамдыр инде. Юк, Ильяс, дөрес әйтәсез. Әгәр дә кеше ашый икән, ризыклана икән, мин ашыйм да һәм ашаганнан соң кылам изгелек. Үземнең гаиләм өчен, яисә гыйлем алам, институтта укыйм икән, шундый изгелек эшлим икән, көч җыям да дип эшли икән, бу кешенең ашавыннан ул гыйбадәт, аңа савап була хәтта. Шулай итеп, хәтта йоклауы да төнне менә йоклыйм икән, мин хәзер миңа йокларга кирәк, иртән көч булсын өчен дип, менә изгелекләр кылырга, намаз укырга, институтта гаиләмне ризык белән тәэмин итәр өчен дип әйтә икән, йоклауы да аның саваплы була. Ильяс, дөрес әйтәсез, Рәхмәт хәзрәт җавабыгыз өчен, файдасы булсын. Амин. Киләсе сорауга да күчәбез. Кай вакыт яулык кырыннан чәч бөртекләре күренеп тора? Кеше моны үзе сизмәскә дә мөмкин. Мисал өчен, нәрсәдер эшләгәндә, бөгелгәндә чыгып киткән. Бу очракта нишләргә мөмкин икән? Монда инде без ялгышучан, безнең белмичә дә эшләп җибәргән әйберләребез бик нык күп. Бу очракта без әгәр дә ничек кенә сизеп кенә белеп алдык икән үзебез, без чәчләрне яшереп куярга тиешбез, хатын-кызлар. Чәчләрне күрсәтмибез аның, төсендә ниендә, алар яшереп куярга тырышалар. Шулай ук безнең дә иратларның менә намаз укыганда, бу күберәксенчә инде җәй көне, рукугка сәҗдәгә киткәндә, арттан безнең я футболкаларыбыз күтәрелә, без аны каплап яшереп куябыз инде, теге төшереп куябыз. Шуңа күрә без шушы әйберләрне яшереп торырга тиешбез. Иратларга хәзер чопаннар да киңәш ителә бугай, күп мәчеттә чопаннар эленеп тора. Белеп куй, һәм синең проблемаң юкка чыга диләр. Иләсең, синең уй фикерең дә шулмы әйтми дә. Нәҗис мәсьәләсе дә шул исәптән хәл ителә. Менә шуңа күрә без яшереп куябыз,
белгәчтендә моны яшереп куярга кирәк. Шушы чәчләрне кибеттә икән мәсәлән без. Моңардан миңа гөнаһ булырмы икән дигәндә, әгәр дә ялгышлык белән, белмичә, сизелмичә минем шулай килеп чыкты икән, моның гөнаһасы юк. Ләкин инде без хатын-кызларда, иратларда үзебезнең шушы җирләребезне, хатын-кызның гавраты бит инде ул, иратларда менә шушы ниләрне без каплап йөрергә тиешбез. Әгәр дә без күрдек икән үзебезнең хатын-кыз да күрде икән, ул аңа матур итеп әйтергә тиеш. Менә кайры вакытта мәҗлесләрдә, мәчләрдә күрергә туры килә, кызым яисә апам чәчегез күренә, теге каплап куй дип әйтеп куя. Әйтеп куярга кирәк. Иратлар моны әйтмиләр, иратларга әйтергә ярамый, иратлар нитмәселәр. Бездә хадистә әйтелә, бер тапкыр күрде икән, күзен төшерә. Бер тапкыр күрү гөнаһлы түгел. Шундай берләрне без икенче хатын-кызга элемтәгә кермибез. Безгә сәлам бирү дә кирәкле түгел. Икенче чит булган хатын-кызга. Булай халал җифетебезне, кызларыбызны, апаларыбызны карап йөрергә тиешбез. Без ират буларак әйтергә тиешбез. Кызым, чәчеңне капла, чыккан бит чәчеңез генә дип, бер-беребезне шулай гел карап йөрергә тиешбез. Хатын-кызлар хатын-кызларны, иратларны әйтергә тиешбез шулай ук. Ние күтәрелгән икән, кардәш, шулай әйтмешли, чапан сиңа кию кирәклерәк, бу футболка белән синең арттан ачыла, ул намаз кабул булмый анарысын. Алай ачылып без нитеп йөрсәк. Һәм аңа игътибар да бирмәсәк. Хәзрәт, яулык турында сөйләштек. Иратларның да баш киеме мәсьәләсендә әлеге сорауны ачып узыйк әле. Мисал өчен, мәчеттә кайбер иратларны күрергә мөмкин без баш киемнәрсез намаз укыганын. Тик ишеткән бар, баш киеме кисә түбәтәйле булса, бу яхшырак. Бу ялгышуында бер сөннәт гамәл дип. Ләкин күрәбез күп кенә дин мәҗлесләрендә дә бәлки шулайдыр сез буласыз. Баш киемнәрсез иратларда җитәрлек. Бу никадәр мәҗбүри соң башка түбәтәй киеп утыру. Никахларда әйтик, мәчеттә намаз укыганда шартын аңлатып китсәгезче тамашачыларыбызга да безгә дә. Безгә бик зур үрнәк булып тора соңгы пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Без һәрберебез ашһаду анна Мухаммадан габдуху ва расулух дип шаһадат китерәбез. Шаһадат китерән Мөхәммәд Аллаһның кулы һәм аның илчесе дип. Бу сүзләрне без әйткәчтен без аңардан үрнәк алабыз дигән сүз һәм аның әмерләрен үтәп, әле бу хадисләрдә килгәннәрен, аның әйткәннәреннән тыелып та яшибез әле, тыйганнарыннан. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям зур үрнәк, ул үзе гел баш киеме белән булган. Гел баш киеме белән йөри торган булган. Шуңа күрә инде ул саваплы. Нигә дигәндә, Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә безгә моның турында әйтә. Әйтте, эй Мөхәммәд, әгәр дә сез яратсагыз Аллаһны, минем артымнан иярегез, миннән үрнәк алыгыз дип әйтә. Әйт аларга дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм Аллаһ сезне яратыр һәм гөнаһларыгызны гафу итер дип әйтелә. Шуңа күрә әгәр дә без телибез икән, безне Аллаһ Тәгалә яратсын өчен, безнең гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу итсен өчен, без аңардан үрнәк алабыз. Менә уң кул белән ашау, мәсәлән, ул бит Коръәндә юк, ә хадисләрдә ул бар. Йокларга ятканда менә шушлай итеп ятыгыз. Аяк киемен кигәндә башта уң аяк киемен киегез. Йортка кергәндә уң аяк белән атлап керегез, я мәчеткә, я башкалары. Һәм без аңарга, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга шуларда иярергә тырышабыз. Тырышабыз иярергә, һәм бу була зур савап. Кем пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәте буенча яши икән, ул зур савапка ия. Кыямәт көнендә. Шушы дөньяда да ул пәйгамбәребез шулай эшләгән. Мин дә шуңа күрә шулай эшләм дип эшли икән, бу иң әйбәте. Шуңа күрә бездә Ильяс сез әйткәнчә түбәтәй кию ул сөннәт һәм киеп намаз уку, дини мәҗлесләрдә түбәтәй белән катнашу, никахларда булсын, Коръән ашларында булсын, исем кушларда булсын, бу хәерлерәк. Әйбәт була бу. Бу була бик нык саваплы. Әгәр дә инде кеше эштә булып, я машинасында онытып калдырды икән түбәтәйне, ул кирсен мәчеткә, моның ние юк, зыяны юк, намазы аның кабул була. Барысы да кабул була аның. Ләкин әйбәт була, бик хәерле була, кайчан аның башы капланган. Безнең менә әлхәмдүлилләh татарларны да карасак, бит теге элекеге архив фотоларны, анда Резадин Фәхреддин вакытлары, аңарга хәтлеләр, аларның гел баш киемнәре булган. Хатын-кызлар да бит теге әйтәләр бит, алар яулык киеп йөрмәгәннәр дип. Ләкин субханалла, шул фотографияларны карасаң, аларның анда яулык,
түбәтей булган, бит сакаллары булган матур гына җыйнак кына шундый субханалла бик сокландыргыч. Бу безнең дә татарларның да гырык-гадәтләреннән булып тора. Шуңа күрә теге баш кием киеп йөрү. Хәзрәт, түбәтей формаларында төгәлләштереп үтик. Бар безнең татар түбәтейләре милли бизәкләр белән, алар гадәттә яшел төстә булалар, төрлесе бар. Бар, мисал өчен үзбәк түбәтәе. Бездә хайран популяр иде ул элегрәк. Бар кыргыз, казак түбәтейләре. Бар менә бездәге сыман шундый бер тон төсендәге, бер төрле төстәге түбәтейләр. Түбәтейнең формасы ниндидер әһәмияткә иеме? Хәзер инде әлбәттә популяр теге гарәпчә түбәтейләр башка батырып киеп куя торган формалары да киң таралып бара. Хаҗга барганнар, гомерә сәфәренә барганнар да алып кайталар. Түбәтейнең формасында берәр нинди әһәмият бармы хәзер? Юк, түбәтей безнең формасында әһәмияте юк. Күбрәк инде булар менә милләт белән бәйле, казакларныкы менә. Бизәкләр булу рөхсәт ителәме? Менә бизәкләр мәсәлән ялтырап тора инде ул ниме? Рөхсәт ителә. Бу безнең күбрәк гырыф-гадәтләр белән бәйле. Әле түбәтейгә карап, ул теге Болгар җыены булсын ул менә булып узган бит әле җәй көне, бик матур гына, гүзәл генә, зур итеп үткәрелде. Анда да түбәтейенә карап әйтеп була, бу Казакстаннан килгән икән әле дип теге. Чөнки аның түбәтее аерыла. Бу Үзбекстаннан килгән, менә аның теге шундый ниле теге ниләре бизәкләре бар аның дип, без шулай итеп бу гарәп, менә гарәпләрнеке дә бит инде алар үзләренчә теге каплыйлар нитәләр. Шуңа күрә моның ни юк, монда инде башны каплау ул менә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәте булып тора. Ул бик нык саваплы. Шуңа күрә каплау кирәкле. Мәсәлән, кичкенә улларыбызга түбәтейне ничә яшьтән кидерә, ничә яшьтән ияләштерә башларгаларны бу баш киеменә? Менә әгәр дә ул аны алып баргытмый икән, алар бит әле салулары да бар. Алар перчаткаларында менә кыш көне суык кидертәсең, суык бит дип юк аны ала ыргыта. Без шулай кидертергә тиешбез. Монда инде әйтергә кирәк шуны, әгәр дә әтисе түбәтәйдән икән, әнисе яулыктан икән, ул балага керә. Менә без дә сезнең белән бит әлхәмдүлилләh. Без диндә, чөнки әти-әниләребез шундый иделәр, күбебезнеке. Безгә әби-бабаларыбыз дугалар өйрәттеләр. Менә хатыннарыбыз менә шундый ниләрне итәләр, пешерәләр мәсәлән бит. Ул әби-бабалар, әбиләрдән, әниләрдән күчкән бит минем хатыныма. Шуңа күрә ул шундый токмачлы ниләр пешерә. Гырыф-гадәтебез безнең шулай күчә ул. Шуңа күрә инде без моны сакларга тиешбез һәм балаларыбызга без хәтта әйтмәсәк тә теге берне әйткән бит. Сез әйтмәсәгез дә балаларыгызга, алар барыбер сезнең арттан кабатлыйлар дип әйтә. Алар безнең арттан кабатлый Ильяс. Әлбәттә. Әле шундый бер әйтемдә ишеттем, балаларның дини гамәлләре риядан башлана дигән. Субханалла. Алар башлыйлар диге әти-әнисе, әби-бабайсы күрсен карау ничек булдыра. Мактапта җибәрсәләр. Мактапта җибәрсә, бала ярата мактаганны, бу бәлки табигый хәлләдер, ләкин Аллаһ яхшырак белүче. Хәзрәт, балалар турында сөйләшә башлаганбыз икән, балаларга дугаларны ничә яшьтән өйрәтә башларга, дини нигезләрне ничә яшьтән сала башларгаларның күңеленә әзгән ачыклык кертеп китмәссезме? Монда дугаларны, дини нигезләрен теле ачылгач тында, менә әттә әнә дия башлады икән. Без шушы дугаларны, кыска дугаларны, иң кирәклеләрен, кайсылары намазда менә безнең була. Тирән һәм киң мәгънәгә ия булган дугалар, менә шушы Роббана дугалары булсын ул. Аятул Курси ул безгә һәр вакыт кирәк, һәр көнне кирәк, без аны укыйбыз. Фатиха сүрәләре, Кул хуалла, Фалак, Нас сүрәләре, начар кешеләрдән Аллаһ теләсә сакласын дигән аятларны, сүрәләрне безгә аларга өйрәтү, бу әлбәттә иң гүзәле, менә теле ачылгач тында. Аларның нәрсәсе кызык, аларның шул вакытта өйрәтелгәннәре, алар истә калалар, менә истә калалар. Ул хәтта әйтергә дә мөмкин, белек чакта өйрәткәннәр иде, мондый ниләр дугалар бармы ул дип укып күрсәтә, чыннан да бар. Ул әле нинди элеккегә әле булырга мөмкин. Чөнки әбисе аның гел намазга басканда ул шунда янында утырган аның. Әбисе әзгенә кычкырып укый торган булган, бу да ишетсен дип. Субханалла, шундый лайфхак бар менә әбиләрнең. Алар хатын-кыз бит инде эштән укый, әмма ләкин шушы янда утырган оныкчыгым ишетсен әле дип, әзгенә кычкырып уку, бу бик әйбәт була. Идә дә шулай итеп. Абдулла Тукайның шигырендә "Ник син мине газаплыйсың, мин бит әле бик кичкенә" дигән юллар бар.
бу очракта безнең халкыбызда да ишеткән бар андый фикерләрне. Соң бит әле бала бик кичкенә уйнасын, нинди дугалар өйрәтү, нинди дин әләнгә, әзрәк уйнасын, бала чагында булырга тиеш бит аның. Мондый сүзләргә ничек җавап бирергә? Мондый сүзләргә ул булырга тиеш уен белән. Менә без бит мәчеттә дәресләр алып барабыз балаларга. Безнең менә Казан Нуры мәчетендә бар Шамил мәдрәсәсе. Анда килеп бәләкәй генә балалар. Анда хоп уйнап алабыз. Монда бер ятлап алабыз. Барып чәй эчәбез. Тагын уйнап алабыз. И бала белән шулай булырга тиеш. Тегеләй һичшиксез ул ярамый. Улың ни теге тәне нитә башлый. Монда аңа йөгерергә кирәк, аңа кирәк футбол, хоккей да кирәк. И менә шул ниләрдә әз генә кыстыру аның ни нык булачак. Әсәре без аны анарасын теге вакыт үткәчтен күрәчәкбез. Уен белән, көлке белән. Тегеләй әлбәттә утыртып аны, менә ятламыйча син моннан чыкмыйсың, аны сугып, аны кыйнап Алла сакласын, ачуланып, сугып, күңелендә кайтару белән генә нитә. Күңелен кайтару да ерак түгел, Алла сакласын. Менә шуңа күрә матур итеп, җиңел итеп, елмаеп, савап булыр дип үзең әйтмешли теге сүз белән ниткәндә бүләк биреп, улым син кызым ятлагым бит менә. Әйткәнем бит мин сиңа, менә бу конфет сиңа менә алдым дип. Конфет яисә менә сиңа шундый нины алам әле менә дип. Балалар белән балаларча булырга кирәк дигән киңәшкә кайтып калабыз. Безнең хәзер әлхәмдүлилlah менә мәчеттә яшь егетләр дә бар, малайларны укытырга, әтиниләр өлгермәсә дип әйтүем инде. Яшь кенә кызлар да бар хәзер, мәдрәсәләрне бетергән, дини институтларны бетергән менә. Алар педагогика ягыннан, бик әйбәт психология ягыннан кертәләр. Күбесенчә андый шәкертләр ниләр, алар үзләре балаларны яратучан менә. Шулай итеп яратып, ул нидән күп тора? Ул кеше әгәр дә өйрәтүчесе, әтисе, әнисе яисә шул укытучы икән, аны яратып укыта икән, яратып җиткерә икән, ул бала да аның күрә ниен теге мәхәббәтен шушы яратып укытуын ярата башлый. Менә бездә дә бит мәктәптә, институтта мин менә бу предметны ныграк ярата идем дип әйтеп куябыз. Нигә? Чөнки аны укытучы шулай кертә иде, аны өйрәтә. Аның үзенә кызыгы ул. Чынлап та андый укытучылар бар ишул. Хәзрәт, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен, белдергән җавапларыгыз өчен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын. Алла берсе файдалары була торган хәерле тапшырулар булсын иде. Амин. Хәзрәт, сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге имамнан сарык тапшыру чыгарылышын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм әгәр дә әле сорауларыгыз бар икән, аларны хәзерге минутларда телевизор экраннарында күргән электрон почта адресына юллый аласыз. Һәм иншаллах без ул сорауларга хәзрәтләребез белән бәйнә җавап кайтарырбыз. Ә без сезгә рәхмәт әйтеп саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Саулыгыз.